Яңа ел алды мөгъҗизәләргә бай һәм хыялларның тормышка ашарчыры. Түбән Ширеккүл авылында гомер кичерүче, күп балалы Гөлүрә һәм Анфер Шамуратовлар гаиләләре өчен күптәнге хыяллары тормышка ашты. Тантаналы шартларда өр-яңа 2 катлы мәхәббәт йортның ачкычлары тапшырылды. Яңа торак авыл хуҗалыгы тармагында эшләүчеләргә найм килешүе шартларында авыл территорияларын комплексы үстерү дәүләт программасы кысаларында бушлай төзелеп бирелде. Гаиләне шатлыклы вакыйгалар белән тәбрикләргә район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин үзе килгән иде. Барлык уңайлыклары да тудырылган авыл хуҗалыгының комплексный застройка программасы белән төзелгән яңа микрорайон Түбән Ширеккүл авыл советы территориясында Куйбышев исемендәге хуҗалыкның берләштергән авылларының берсе. Шуңа рәхмәт бүген хөкүмәткә, шулай итеп мөмкинчелек биргәнгә, сезгә ярдәм итәргә. Хуҗаларга теләсе килә инде. Дальше йорт курада тагын да мушалар, гаражлар, лапаслар булсын иде. Уңышлар үзегезгә Куйбышев исемендәге хуҗалыкта матур итеп эшләргә. Йортның бәясе 4 миллион 687 мең сум тәшкил итә. Аның 80% федераль һәм республика, 2% район хакимияте һәм 18% хезмәткәргә эш бирүче Куйбышев исемендәге хуҗалык хисабы тарафыннан эшләнде. Безнең инде бүген Ширеккүл авылында зур бәйрәм. Шаймуратовлар гаиләсенең үтүенә җыелдык. Алар инде икесе дә эшләйләр. Куйбышев кооперативында Анфер абзый районда гына түгел, республикабызда алдынгы механизатор Гөлүрә апа ул алдынгы савынчы булып эшләй. Мен инде үземнең зур рәхмәтемне белдерәсе килә Илдар Шадышка, аның командасына һәм правительствога безнең эшләрне шулай поддерживать итеп, шундый программалар оештырганнары өчен. Куйбышев кооперативының да өлеше зур булды. Шу строительствога алар без 800 меңнән артык акча бирдек. Шаймуратовлар гаиләсенә теләсе килә инде шушы яңа современный үйләрендә исән-сау, бәла-казасыз яшәргә язсын. Зур 144 квадрат метр майданлы йортны кыска вакыт 5 ай эчендә строймонтаж җәмгыяте төзүчеләре сафка бастырган һәм ул бик матур килеп чыккан. Кирпич полностью. Ишедә кирпич, утепление белән җылы үй. Моның стена 60 сантиметрлы киңлеге, еще утеплитель белән. Экономичный үй бу. Җылы үй булачак. Газ кергән монда абсолютно бөтен бер эшләнгән. Bütün işke эшләр дә эшләнгән, абайлар да бирелгән. Хуҗаларга торасыңны рәхәт итеп шатлыкларын күреп, шушы өйнең җылыдагына торырга ясын. Зур дулкынлану белән кызыл тасма киселде. Өй туена җыелучылар йорт эченә узды. Йортчыннан да бик күркәм газ, электр, су системалары кергән, бар бүлмәләргә дә капиталь ремонт, түшәм, идән, стеналар эшләнгән. Төш күргән кебек хис итәбез үзебезне диләр. Яңа йорт хуҗалары шатлыкларын, рәхмәт сүзләрен яшерә алмыйча. Безгә инде бу төш кебек кенә булып башта тыелды инде. Проекты матур булды инде, әйбәт безгә ошады. Урында яхшы урман кырында яңа микрорайон яшьләр өчен төзелә йортлар. И якты инде җылы безнең өчен, балалар өчен. Улы 2 этажлы бит инде. Бүлмәләре иркен, кухнясы да иркен. Шушы программага бастыру өчен без бит инде башта Күктауда торып, шушы программага иң беренче сельсовет председателе хөрмәтле Наил абый әйткәнде. Әйдә, үскәнем шушы программага басыгыз, нуждающая басыгыз сельсоветкә дип ул әйтте инде. Аңа нык күп итеп зур рәхмәтебез итә. Аның секретары инде, ярдәмчесе Рәмилә апай. Алар кайчан барсак та справкасында инде беренчектә каршы килмәделәр инде. Иң күп итеп аларга. Шуннан инде 3-нче урында инде Илзаров Мирнага нык зур итеп рәхмәт инде. Нияз Фаевичка, Абзалов Вадим Халишка, Мустафин
Илдар Иршатовичка зур рәхмәтебезне әйтәбез инде. Главное инде семьяда тазалык булып, сәламәтлек, тату бергә балаларны үстергә ясын инде. Аеруча гаиләдә тәрбияләнүче балалар, алар биредә алтау, йортлары, үзләренең айрым бүлмәләре булуларына бик шатлар. Бу абыйларныкы. Бу безнеке. Бу безнең туалет, бу тоже лишь комната. Бу безнең бүлмә, монда җылы. Монда кровать була, монда стол и шелек. Монда еще бер кровать и өстәл икәү. Әлбәттә, балаларын йортлы иткәннәренә ата-аналары зур куаныч кичерә. Йорт аларга бик нык охшаган. Ошагы әле эшкә менеп карамадык әле. Монсын гына шаттык инде. Аллакайым именлек биреп, җылларга тазалык белән куанып яшәргә ясын һәр барчабызга да. Әйе, тазалык белән чирләп ятырга ясын бер-берегә дә. Яңа әйбер ошайды. Яңа әйбер. Яңа әйбер ошайды. Молодец, безнең балаларны шулай күтәргән өчен Аллакайым тазалык белән үзегезне барыгызны да күтәрсен Ходаем. Аллакай ташламасын. Без дә Шамуратовлар гаиләсен ихлас күңелдән өй туйлары белән котлыйбыз. Йортларында тынычлык, мәхәббәт һәм иминлек хөкем сөрүен телибез. Яңа ел алды башка райондашларга да көтелмәгән куанычлар, шатлыклар алып килүен теләп калабыз. Алина Хадимуллина, Айгөл Муллаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.